газетасының баш мөхәррирine тапшырабыз. Безнең белән видео элемтәдә Юлия Губина. Арулармысыз? Туганайлар культура агарту газетасы Татарстанда гына түгел, Россия буенча сибилеп яшәүче кешеләр турында язучы бердән-бер басма. Чираттагы сан белән таныштырып узам. Зөләйха күзләрен ачып киносындагы безнең Илҗирә Мамадыш районы Владимир авылы кешеләрнеке. Бу җыр тарихы турында 1888 елда туган Агафья Тутинның анакчыгы Галина Константинова сөйләде. Үз изоляция яңа талантлар ача. Георгий Ебушев шкаф ясаган, Вадим Захаров ретро-машина җыя, Геннадий Макаров думбралар ясый. Быел җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Түбән Кама шәһәреннән Никифор Тукмачев сугыш башланган көнне төшкән гаилә фоторәсеменең тарихы турында сөйләде. Сайтыбызда һәм газетабызда 2 ай ярым тәре алъяпкычы бизәкләре дигән конкурс барды. Әлеге конкурста республиканың төрле төбәкләреннән 171 кеше катнашты. Бу санда бәйгегә нәтиҗәләр ясадык. Башкортстанда яшәүче карындашыбыз Валерий Зарубин Советлар Союзы герое Петр Гавриловның нәсел җибен иренә. Илгәре керәшеннәр язгы эшләрен шыйлык дип аталган мәҗүси җыла белән башлаганнар. Бу көнне беренче буразна сызганнар, орлыкларны, йомыркаларны шунда сипкәннәр. Бу көзен игеннәр йомыркалардай мул булып тулсын өчен эшләнелгән. Бүгенге көндә керәшеннәрдә бу җыла бармы? Бу турыда безнең газетада язылган. Шулай ук Туганайлар газетасыннан иртәнге һәм кичке иманнар, бакчачы киңәшләре, өйдә ипи пешерү өчен рецептлар да укый аласыз. Юлияга рәхмәтләребезне җиткереп, эшебезне алга